لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون Әлхәмдүлилләһ, җәмәгать, Аллаһ Тәгалә безгә бүләк иттереп ислам динен бирде. Һәм менә шул ислам диненең бик күп фазыйләтләре. Шуның мисалы пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәләм мусульманнарга сөйләгәндә әйтте, сезнең ди мусульманнарның әҗәле монда бу дөньяда яшәүгез шул бүтән алдагы халыкларга, диннәргә караганда икенден белән алып шул кояш байганча кадәр булып тора ди. Һәм ди насара белән Яһүд диннәре белән чагыштырганда ди, сезнең мисалы ди, менә бер эшкә алучы кеше килде дә һәм әйтте ди, кем ди миңа шул кояш торганнан алып илә намазына көннең уртасына хәтле эшләсә, шуңар бер хират, бер теге шундый күләм түлим, әҗер савап бирәм. Кем ризалаша? Һәм ди, яһүдләр әйттеләр, без эшлибез бу эшне. Һәм алар шуны эшләделәр ди, һәм әҗер савапны алдылар. Аннары ди, әйтте, шул кем эшли, көн уртасыннан алып, шул икендегә хәтле. Шунда насара кешеләр әйттеләр, без алабыз моны, без бу эшне эшлибез. Шуңар бер әҗер кыйрат бирәм ди. Аннары ди, мусульманнарга әйтте, кем эшли, шул икендене алып ахшамга хәтле. Кояш байганча кадәр. Шуңар ике әҗер савап бирәм ди, кыйратан бирәм ди. Шунда яһүд кешеләр һәм насара кешеләр ачуландылар. Ничек инде? Без шундый озын вакыт эшләдек, ә безгә шундый бер генә әҗер бирдең. Ә булар шундый кыска гына вакыт эшлиләр. Чагыштырып карасаң, менә болай хәзер дә карасак, ахшам белән икенде арасында иң кыска вакыт. Аларга ди икеләтә түлисең. Ничек инде болай? Шунда Аллаһ Тәгалә сорар икән бу кешеләрдән, яһүдләрдән, насаралардан, мин сезнең хакыгызны алдым ди. Алдыммы? Мин сезгә гаделсезлек күрсәттемме? Һәм болар әйтә, юк. Без бит шулай сөйләштек, шулай син бирдең безгә ничек сөйләшкән буенча. Һәм Аллаһ Тәгалә әйтер, бу минем фазыйләтем. Бу минем ди шул теләгем. Һәм кемгә телим, шуңар бирәм ди. Менә мусульманнарга бүтән дингәргә караганда Аллаһ Тәгалә бөтен нәрсәне икеләтә бирде. Әҗер савап безгә. Мөмкинчелекләр безнең икеләтә генә түгел, күпкә күбрәк җәмәгать. Һәм шуның мисалы, мәсәлән, кайбер гыйбадәтләрнең әҗер савабын бүтән гыйбадәтләргә кертеп куйды. Бар гыйбадәтләр кайсылар кешегә авыр булырга мөмкин. Һәм Аллаһ Тәгалә әйтте, моны эшли алмасаң, Менә моны эшләсәң, сиңа менә бу авыр эшнең әҗер савабы сиңа була. Һәм шул гыйбадәтнең мисалы җәмәгать тәһәҗҗүд намазы. Төнге намаз. Бик саваплы намаз. Кеше ястү намазын укый да, ике сөннәтен укый да йокларга ята. Йоклап ала да, будильник куямы, ничекме, ниятлиме, инде шул төннең өченче ахыргы өлешендә тора. Төнне өчкә бүлә дә, ахыргы өченче өлешендә тора да намаз укый. Һәм бу бик четерекле җәмәгать гамәл. Кеше теге йоклап китә, я анда авырып кайта, я бүтән сәбәп төнлә белән менә шулай торып аерым намаз уку бик авыр нәрсә. Ләкин бик саваплы эш шуңар өчен. Һәм шул тәһәҗҗүдтә дога кылсаң, догаң кабул була. Һәм безгә пәйгамбәребез берничә мисал сөйләде. Шул эшләрне эшләсәгез ди, тәһәҗҗүднең, төнге намазның әҗер савабына ирешәсез. Менә бу шулай ук ислам диненең фазыйләте. Һәм шуның бер мисалы Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтте, кем дә кем ди, төнге намазны җәмәгать белән укыса, шул ярты төнне намаз белән басып чыккан кебек кеше язылып куя ди. Ә кем дә кем ди, төнге намазны һәм иртәнге намазны җәмәгать белән укыса, төне буе басып чыккан кебек кеше кебек язылып куя. Менә без монда 8-дә, мәсәлән, яшьтүне укыйбыз. Кешеләргә җайлы, э, уңайлырак, җайлырак булсын өчен. Һәм без монда җыелышабыз сәгать 8-гә, 8-дә камәт. Инде шул бөтен сөннәтләре белән, бөтен витрлар белән каядыр инде 9-15 минутта таралабыз инде. Все, эшебез бетте. 15 минут монда булдык мәчеттә. Намаз укыдык. Шул 15 минут өчен Аллаһ Тәгалә төннең яртысын язып куя икән кешегә. Төннең яртысын намазда басып чыккан кебек. Менә төннәр бик озын. Анда 12 сәгатьтән артып китә. Ястү намаздан соң, мәсәлән, э, санап куйсак, иртәнге намазга хәтле. Һәм менә шул ничә анда сәгать? 6 сәгатьме ярты төн буламы, 7 сәгать буламы анда, 5 э, сәгать буламы ярты төн? Менә шул 15 минут өчен Аллаһ Тәгалә бу кешегә 5 сәгать намаз язып куя. Төне буе басып чыккан кебек. Бүтән бер хәдистә пәйгамбәребез әйтә, кем дә кем өйлә алдыннан дүрт рәкәгать укып куйса, ул ди шул төнге намазны алмаштырып куя ди. Бер тигез ди алар икесе дә. Ну бу хәдисне инде төрлечә аңлаталар. Кемдер әйтә шул өйлә намазы алдыннан шул дүрт сөннәт, кемдер әйтә әле өйлә намазы алдыннан зуха намазы бар. Шул иртәнге намаздан кояш торганнан соң, иләгә хәтле духа намазы бар. Менә шул духа намазын дүрт рәкәт укыса, тагын аерым нәфил намазны укыса, шул төнге намазны алмаштыра. Әлбәттә, духа намазны укырга җиңелрәк. Сәгать 10-да, мәсәлән, алдык та дүрт рәкәт укып алдык дүрт рәкәт намазны. Ә безгә шул төннә белән торып э, намазны укыган кебек Аллаһ та әҗер савап язып куя. Бүтән бер хәдистә пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтә, кем дә кем ди төннә белән, бу инде шул ястү намаздан соң, Коръәннән 100 аят укыса, аңар ди төне буе намазда басып чыккан кебек язылып куя ди. 100 аятны ук, 100 э, аятны укый Коръәнне. Менә ястүне укып бетерә дә, һәм әйтә, тукта әле, менә битне ачыйм да, анда бер биттә уртача, ну, бер 20 аят булсын. Шул 5 битне укыса кеше Коръәннән, Аллаһ Тәгалә язып куя менә шул төне буе намазда басып чыккан кебек кешеләрдән. Бүтән бер мисалда Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтә, кем дә кем ди, үзенең ята торган урына ятса, һәм ди ул күңелендә ният итә, мин төннә белән торып, төнге намазны укып алам ди. Һәм ди аны шул йоку җиңде бу кешене. Һәм ди шул таң атканча хәтле тора алмады бу кеше. Йоклады. Һәм ди шул кешегә ниятләгән әйбер язылып куя ди. Һәм ди аның йокысы, бу кешенең йокысы Аллаһ Тәгаләдән садака булып тора ди. Аллаһ Тәгалә бу кешегә садака бирде. Бу кеше ниятләде ятканда торам, укыйм төнге намазны. Ләкин Аллаһ Тәгалә мөмкинчелек бирмәде, кеше бу йоклап китте. Һәм шул Аллаһ Тәгалә моңар садака иттереп икән, йоклатты да, ләкин торган кебек, намаз укыган кебек нияте өчен язылып куя. Бер нәрсә эшләмәде кеше. Йоклап кына ятты. Ә аңар нәрсә? Шул ни әҗер савап язылды. Менә бүтән диннәрдә, бүтән менә шул алдагы булган халыкларда Аллаһ Тәгалә андый мөмкинчелекләр бирмәде җәмәгать. Анда инде бүтәнчәрәк, кагыйдәләр бүтәнчәрәк булды. Безгә, мәсәлән, менә без намазны бөтен җирдә укый алабыз. Мәчеттә дә, өйдә дә, урамда да. Безнең бөтен җир йөзе безнең өчен мәчет. Басабыз да намаз укыйбыз. Суыбыз булмаса, Аллаһ та әйтмәде, су эзләгез, табыгыз, бөтенесен теге ничек булса да чишегез бу мәсьәләне. Юк, су юк икән, туфрак белән кулланыгыз, ди Аллаһ Тәгалә безгә әйтте. Туфрак белән шул су урынына таяммум алабыз да, шуның белән җитә. Һәм менә шундый мөмкинчелекләр, шундый нәрсәләр, мисаллар бик күп ислам динендә, җәмәгать. Шуңа күрә инде менә безгә әлхәмдүлилләһ Аллаһ та бик җиңел динне җибәрде, бик фазыйләтле динне җибәрде. Инде безгә җәмәгать шул Аллаһ Тәгалә кушкан нәрсәне эшләп яшәп, тыйган нәрсәдән тыелып, инде бик җиңел булырга тиеш, бернинди теге авырсынып, бернинди менә бик авыр дин дип, бернинди андый фикер булырга тиеш түгел. Баракаллаһ э, баракаллаһу лана ва лакум фил Кур'анил азим нафана ва ийякум бил аяти ва зикрил хаким иннаһу хуа җавадул карим ва самиуд дуа. Һәм инде җәмәгать тагын бер тапкыр искә төшерәм, безнең инде Алла бирсә дүшәмбе көннән башлап Раҗәб ае башлана. Инде ул Раҗәб ае шундый ай җәмәгать, фазыйләтле ай. Анда инде без күбрәк гыйбадәтләр кылабыз, күбрәк уразалар тотабыз. Ни өчен? Чөнки бу Рамазанга әзерләнү. Менә бар Раҗәб ае, аннан Раҗәб аеннан соң безнең килә Шәгъбан ае, Шәгъбан аеннан соң безнең Рамазан башлана. Шуңа күрә инде менә Раҗәб аен чәчү ае дип атыйлар. Чагыштырып, чәчү ае, аннары Шәгъбан ае үстерү ае, Рамазан ае шул уңышны җыю ае. Менә без Раҗәб аенда нәрсә чәчәбез, безнең Рамазанда шундый нәтиҗәләр булачак. Шуңа күрә менә бу ай белән файдаланып, Раҗәб ае белән бергәләшеп шулай гыйбадәтләр кылып, күбрәк э, менә шул уразала тотып, тәнебезне, җаныбызны шул нәрсәгә әзерләп, инде шул ифтарларны чамалап, менә без э, хәзер мәчеттә карый башладык, күпме акча китә, күпме кеше сыйдырабыз, һәм инде кеше менә шул ниятләрне карап, менә бу елда ифтарларда катнаша алам икән, катнашсам күпме акча э, ниятемдә шул э, ифтарга таратырга, ничә кешене ашатырга, менә ул әйберләрне инде хәзер үк әкрен-әкрен ниятләргә башларга, әзерләнергә кирәк. Акчаларны туплап куерга, инде әзерләп куерга һәм инде менә шундый эшләрдә катнашып, таравихларда катнашып, инде бергәләшеп менә шул Рамазан аенда, менә бу Раҗәб аенда чәчкән э, әйберләрне инде уңышларын Аллаһ Тәгалә җыерга насыйп итсен. Иннәл хамдалиллахи.